Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şirata hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Meselul celisi salihi vel celisi su'i kemeselis sahibil misk ve kiril haddad. Yaxşı dostның һәм начар dostның мисалы миск сатучыга һәм тимерче күрегенә тиң. لا يخدمك صاحب المسك إما أن تشتريه أو تجد ريحه. Әгәр син миск сатучы янында булсаң, я инде аңардан бер нәрсә сатып аласың, я инде аның хуш исен иснисең. وكير الحداد يخرق بيتك أو ثوبك أو تجد منه ريحا خبيثا. Тимерченең күреге я синең өеңне яга, я киемеңне яндыра. Я инде аңардан чыккан начар исне сизәсең. Шуңа күрә кеше үзенең дусларына карарга тиеш. Кем белән дус ул? Кем аның янында даиман? Кем аның янәшәсендә? Кем аның хатыны янәшәсендә? Кем аның балалары янәшәсендә? Чөнки кеше кем белән бергә була? Кем аның янәшәсендә? Монда ике нәрсә. Я ул үзенең янәшәсендә кешегә ошый башлый. Я инде аның янәшәсендә кешесе аңа ошый башлый. Өченче нәрсә юк. Кем синең дустың? Әйт кем синең дустың? Һәм мин әйтәм, кем син? Шундый мисал китергәндә инде күбебез уйлый, монда сүз бара тик янәшәдәге кеше турында гына дип. Янәшәдәге кеше дигән сүзгә керә интернет. Синең телефондагы төрле җәмгыятьләр, группалар. Кайда син көннәр буе утырасың? Нәрсә син карыйсың? Нәрсә син тыңлыйсың? Кемне син тыңлыйсың? Кемне син карыйсың? Синең балаларың кемне карый? Хатының кайда утыра? Булар барысы да керә янәшәдәге дуслар, янәшәдәге кеше хөкеменә. Бүген кеше шуның кадәр гафиллеккә чумган, ягъни бу дөньяның ләззәтләренә, бу дөньяның мәшәкатьләренә бирелеп, чумып, кеше үзе турында онытты. Үзенең гаиләсе турында онытты, үзенең балалары турында онытты. Ул игътибар бирми инде. Нәрсә аның телефонында? Нәрсә ул тыңлый? Кайда аның хатыны йөри? Кайда аның балалары йөри? Кем белән аның баласы уйный? Кичләрен урамда кемнәр белән йөри ул? Нәрсә эшли ул? Әгәр аның абзарында сарыгы булса, сарык бәрәне, ул аның өчен күбрәк кайгырыр иде. Абзар ишеген бикләп куйыр иде, сарык чыгып качмасын өчен. Чөнки бит сарык чыгып качса, аңа этләр ташланырга мөмкин, аңа төлке ташланырга, бүре ташланырга мөмкин. Сарык адашып, әллә кайларга китеп югалырга мөмкин. Ул аның өчен кайгыра. Сарык өчен кайгыра. Баласы өчен аның турында уйламый ул. Кайда йөри ул? Кем белән сөйләшә ул? Эштән кайта кеше, аның баласында эше юк. Ул арган. Кирип китә я үзенең телефонына, я инде телевизорга. Баласына мультик кабызып куя дагын, я инде кулына телефон тоттыра дагын уеннар уйнасын өчен. Нәрсә эшли ул телефонда? Кемне карый ул? Юк, ул аның турында уйламый. Ул аның турында уйламый. Я инде баласын садикка илтә дәген, иртә белән, кич белән алып кайта. Аннан соң мәктәпкә илтә. Бераз үткәннән соң кич белән алып кайта. Һәм уйлый, шушы садик, шушы мәктәп аның балаларын тәрбияләр дип. Үзе бала тәрбияләү турында оныта. Үзе бала тәрбияләү турында оныта. Аннан соң кеше гаҗәпләнә. Нигә шундый бала үсте дип? Я инде ул әнисен кыйный, я инде ул хатынын кыйный, я инде ул иптәшләрен кыйный, я инде ул сүгенә, эшә, башка гынахлар эшли. Чөнки ул аңа игътибар бирмәде. Нәрсә эшләде ул? Нинди уеннар уйнады ул? Көннәр буе кулына аткыч тотып, кешеләр атып йөри торган уенда уйнаган баладан син аннар нәрсә көтәсең? Нәрсә эшли үскәч, аның башында нәрсә? Һәм булар бөтенесе дәген, булар барысы дагын нинди хөкемгә керә? Кем синең янәшәңдә? Миск сатучымы, әллә тимерчеме? Әгәр син миск сатучы кырыенда икән, ягъни яхшы кеше кырыенда икән, син аннан миск сатып алмасаң да, син шушы хуш исне сизәсең. Синнән дә шушы хуш ис килә башлый. Шулай ук яхшы кеше. Син яхшы кеше янында, синең янында яхшы кеше икән, син аның яхшы әхлагын үзеңә аласың. Аның тәртибен үзеңә аласың. Я инде аннан бу нәрсәләрне алмасаң да, аның шушы әдәбе, аның шушы тәртибе белән ләззәтләнәсең. Янында начар кеше икән, тимерченең күреге кебек. Я ул синең киемеңне яндыра. Я инде син шушы начар исне сизәсең. Һәм шушы начар ис сиңа җыга. Шулай ук начар кеше. Я инде син аның начар
ahlagın, naşar гадәтләрен үзеңә аласың, шундый кешегә әверләсең. Я инде аның шушы naşar гадәтеннән, naşar әдәбеннән газап күрәсең. Газап күрәсең. Шуңа күрә һәрбер кеше җентекләп, игътибар белән карарга тиеш. Кем белән сөйләшә ул? Кем аның дусты? Кайда йөри ул? Бигрәк тә хатыны, бигрәк тә балаларына игътибар бирергә. Кайда йөргән балалары? Кем белән йөри ул?